Башкортостанда яшмә бүлмәһе булдырыла. Бұл хакта республика башлыгы сәнгать эшмәкәрләре белән сорашуда белдерде. Һаумыгыз эфирда интервью студияла Гөлсемә Эштанова. Программабыздың кунагы Рәсәй рәссамнар союзының Башкортостан бүлексә итәкчесе, Рәсәйнең һәм Башкортостанның атказанган рәссамы Хатип Фазылов. Һаумыгыз. Һаумыгыз. Хәтип Сәрвәрович, буна яшмә бүлмәһе булдырыла дип Радик Хабиров игълан итте. Гомумән бу нинди проект һәм ул нинди булырга тиеш? Нисек күзә аласыгыз? Проектта каранык, безнең туңгырак өстәл бул, шул сакта Ради Фаридович безгә күрһәтте. Проектта карагас, яхшы тәэсир итте, фикер калдырды һәм теләктәр әйттек. Бик кирәкле проект. Чөнки безнең Башкортстанда кадылма байлыгы бит инде яшмә. Ул күптән кирәк булгандыр. Әле шул эште башлаганнар бик һәйбәт. Башкортостан яшмәһен, кадылма байлыгын илгә таныту кирәк шулай бит. Ул мына Кытайдар бит инде ул кызыл, яшел, хырлы яшмәләрдә шундай бай кадылма байлык итеп күрәләр. Мына безгә экскурсиягә киләләр, кунактар килә торганнар, Кытайдар. Алар йөргәндә аяк астын карайлар. Без аларны нигә алып чыксак табигатка гарәптәр килде. Шулай ук тавырга тырышалар яшмә таштарын. Шуңа мына Салават Юлаев һәйкәле янындагы клумба бар икән. Шунда бик төрле нидә бар. Күп кенә яшмә таштар ята. Шуларны күреп истәр китте. Шундай байлык урамда булай гына ята. Димәк, бындай байлыгыбызды ханларга һәм башкаларга күрһәтә белергә вакыт җиткән. Күптән иткән. Ул мына революция алдыла бит инде. Эрмитажда тавырга мөмкин Башкортостандан, әлеге вакытта Силәбе облысы, шул яктагы таштардан эшләнгән төрле байлыктар бар инде. Димәк, буга безнең тиешле ресурсларыбыз бар. Ресурслар җитәрлек. Безнең аяк астында яталар, кадылма байлыктар. Тагы бер тапкыр кабатлайбыз, уны күрһәтергә, был байлыгыбызды күрһәтерлеге вакыт җиткән. Инде бuna был яшмә бүлмә һәргәһендә тагыла берничә бүлмә, ул галерея форматында буласак дип тә аңлатты Радик Хабиров. Хатип Сәрвәрович, нисек әлеге вакытта безнең Башкортстан рәссамнарына үзләренең картиналарын күргәзмәгә куярга галереялар җитмәйме? Җитмәй. Әгәр менә ошо яшмә бүлмәһен проекты эшләп китһә, шунда безгә мөмкинлек барлыкка киләсәк, берничә бүлмәлә үзебезнең күргәзмәләрдә оештыраларбыз. Бу каланың үзәге бит инде. Каланың үзәге, милли музей эргәлә, халык анда йөри. Яңа һәйкәл, шулай ук туристик үзәкләргә бара. Үзәк менә шул кирәк, ул менә Арбатта бар бит инде йөргән урам, шуның үзәге Өфөнең как йөрәге дигән һәм шул урында әгәр шундай күргәзмә залы булып, без шунда катнаша алсак, безгә бик һәйбәт. Инде күргәзмә залдары җитешмәме дигән сорауга килгәндә, ул 90 елларда ук җитешмәй иде. Без ничә тапкырдыр харап та каранык, язып та каранык, проектларда, техник заданиеларда эшләп каранык. Икенче каллардан барып, улардан өйрәнеп, шул проектлар эшләнек, альбом, брошюралар. Шул эштән ары китмәне. Акса бүлнеү юк, бүленмәне. Мөрәҗәгатьтән ары китмәде. Мөрәҗәгатьтәр барып китһәлә, эш башланмады. Безнең иҗади оешмалар Рәссамнар союзында әлеге көндә 192 кеше агза булып тора. Алар төрле калаларда яшәйләр, районнарда һәм белүебезчә, әйтүләренчә, Башкортстан рәссамнары бөтен Россиягә билдәле. Безнең үзебезнең бер әйтем бар бит инде, Башкорт мәктәбе дигән, хәлле сәнгать мәктәбе. Ул билдәле. Әгәр менә мин Мәскәүдә бер күргәзмә булган, шунда йөреп атам, халык арасында тамашачылардан куша, анда Мәскәү һәм Санкт-Петербургтан һәм Үзбәкстандан күргәзмә булды. Шунда ишетеп калдан, үзбәктәр матур итеп күрәттәр шәгәрләр.
Кара башкорт рәсемдәре матур дип эшләйдер. Безнең үзебезнең төсебез бар, колорит, традициялар, ул без бит Европа, Азия арасында яшәбез. Шуңа бездә бында Башкортстан төрле халык бар, халыклар яшә, алар иҗат иттеләр, уларның һәрберенең үзенең мәдәнияте. Шуңа бер-беренә шулай кергәндер теге. Мәдәнияттәр киселеше шулай гынтыйган димәк. Киселеше, безнең ана шул киселештәр сәнгатьтә лә, һөнәр сәнгатьтә сагылыш таба. Бына Союзга, берлеккә, Башкортстандагы рәссамнар берлегенә 90 ел быел. Димәк, бына шу 90 ел эсендә ошондай зур традицияларга нигез салу мөмкинлеге булган. Әллә бу традициялар 90 елдан да күбрәкме? Әйтеп үтәренсә, 1934 елда Башкортстанда рәссамнар берлеге барлыкка килә. Ул Башкортстан рәссамнары берлеге дип аталган һәм әлеге көнгә тиклем шул без дәвам итәбез эштә. 389 агза шул безнең рәссамнар берлегендә эшләгәннәр һәм торганнар. Аларда фамилиялар бик билдәле, калмай башлаганнар күп. Ана ул агайлар, ул рәссамнар, ул билдәле рәссамнар ошо бүгенге көндә безнең Башкортстан рәссамнары дигән шундай күзлек барлыкка килтергәннәр. Һәм әйткән Башкорт сынлы сәнгать мәктәбе дигән күренеш барлыкка килгән. Ана шу күренеш 60-нчы елларда Ахмат Ағай Лутфуллин, Дамашик Борис Федорович, Бурзязов, Александр, ана шуның күп рәссамнар бәйләнә ул. Шу 60-нчы еллардан башлап безнең Башкорт сынлы сәнгате дигән мәктәп барлыкка килә. Бүген яшьтәрне, талантларны бына ошо сынлы сәнгатькә алыктыру, гомумән асыл уларның талантын ничек оештырылган? Әлеге көндә безнең яшьтәр оешмасы бар. 2001 елдан алып эшләп килделәр. Ничә яшьтән кабул итәгез монда? Без алар 20 яшьтән дә аларга мөмкин, һәм аларның 35 яшькә тиклем торалар. Һуннан һеҙҙең Безнең белән бер каук эшләйҙәр. Без аларга өмет багалайбыз. Чөнки эшләренә күренеп тора, кемдән кем, нисек буларын, әгәр авыр мәлдәрләр булса, шул вакыт ярдәм итәбез. Остаханалар бүлеп бирәбез. Һәм дөрес юлдан барырга әҙерәк өйрәтәбез, аңлатабыз. Гомумән ул рәссам ул шундай нескә тойгылы, нескә күңелле кеше дип күз алдына килтерәбез. Бына ысынлап та бүген ниндидер ярдәм саралары был сәнгать төренә ижад итәргә ярдәм саралары бармы? Глава республика дигән бар бит, шуннан субсидиялар бар. Шуларда алабыз. Сумма әҙҙәтү күптәтү. Безгә ҡайберҙә етеңкерәмәй, шуға ана башҡа икенсе ниләр кәрәк, ярҙам. Ниндәйерәк мәсәлән? Сәнғәт рәссамдар берлеге бер ҡасан да үҙенең устав эшмәкәрлеге өсөн аҡса алғаны юҡ. Мына Яҙыусылар союзы йыл һайын алып тора бит. Беҙҙең бер ҡасан алғандары юҡ. Һәм мына осрашыу ваҡытында Ради Фаритович әйтте, киләһе йылдан башлап субсидирование булыр дип. Әгәр шулай булһа, бик һәйбәт булыр. Һеҙҙең бында иғтибар күргәнегеҙ юҡ ине. Беҙ андай ярҙам күргәнебеҙ юҡ ине. Беҙҙең пландар күп, эштәр күп, эшләй торған эштәр. Бында эштәрегеҙ менән, пландарығыҙ менән моғайын да республиканың башлығы менән дә уртаҡлашҡанһығыҙҙыр. Ғөмүмән ниндәйерәк форматта үтте һөйләшеү? Бик матур барды, һөйләштек, бөтөн әйтелгән мәсьәләләр хәл ителде. Әйткәндәй, бездән бит кесе күргәҙмә залы бар ине, бар. Ленин урамы 43-нче йортта. Шул быйылғы йылдан алып килешеүҙе ҡала муниципаль хакимияты туҡтата тип әйттеләр. Август айында бушатығыҙ, китегеҙ тигәйнеләр. Шуның тураһында Ради Фаритовичҡа әйткәйнек. Ул кәңәшмә барған ваҡытта
ярдәмчылары шылтыратып хәл ителде безнең файдага. Ягъни кәңәшмә барышында һеҙҙең проблема хәл ителде килеп сыга. Димәк, күргәҙмә тағы ла һеҙҙең ҡарамаҡта ҡала, яңынан-яңы картиналар күргәҙмәһен күҙәтә алабыҙ. Ул кесе күргәҙмә залы дип атала. Ул Ленин урамында халык күп йөрөй. Без ул күргәҙмә залын 2003 елдан алып биләйбез. Һәм ошо 90 еллык байрамы вакытында безнең кесе күргәҙмә залын алһалар, тартып алһалар, нисектер безгә кыйын булыр ине. Ярай, уңайлы хәл ителде, һәм дәвам итербез. Тағы ла эшмәкәрлектә ул залда бит инде яшьтәр башлап аяк баҫыусылар менән теге үҙҙәренең персонал күргәҙмәләрен үткәрәләр һәм сит ил ҡунаҡтары киләләр. Улар үткәрәләр үҙҙәренең күргәҙмәләрен һәм беҙҙең йыйылма күргәҙмәләр, билдәле оло ағайҙар юбилейға бағышланған күргәҙмәләрен үткәрәләр. Ул безгә бик кәрәк. Ул зал. Әйткәндәй, берлектең, ижади берлектең 90 йыллығы ниндидер саралар менән билдәләнерме быйыл? Без сентябрь айында үҙебеҙҙең оло күргәҙмәне үткәрергә уйлайбыҙ. Һәм шул күргәҙмә фонында төрлө саралар үткәреләсәк, ҡотлауҙар буласаҡ. Көтөп ҡалабыҙ был күргәҙмәне. Көтөп ҡалабыҙ. Ҙур рәхмәт һеҙгә, ижади уңыштар теләйбеҙ. Рәхмәт. Һау булығыҙ. Хөрмәтле тамашасылар, программабыҙҙың ҡунағы Рәсәй рәссамдары союзының Башҡортостан бүлексәһе етәксеһе, Рәсәйҙең һәм Башҡортостандың атҡаҙанған рәссамы Хәтип Фазылов булды. Иғтибарығыҙға ҙур рәхмәт.